Чувашстан Республикасы Батыр районы Татар Сыгыты урта мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы Махмуд Василий. Миңа 11 яшь. Муса Җәлил яралар. Безнең белән бергә авыр йөкне күп тарттыгыз. Чибәр сеңелләр, диңгездә җылы кан эзләре, күзегездә кара сөремнәр. Яраларны юып бәйләдегез, күтәрдегез җиргә ауганны, чәчләреннән сыйпап йоклаттыгыз, похутлардан йөреп арганны. Яралылар сезнең җылы кулдан согып кире җиргә бастылар. Рәхмәт сезгә, илнең илкәләре, киләч йөзле кыйгач кашлылар. Җиңү белән куып бар кайгыны, гилләр көчеп илгә кайттыгыз. Сөендерде талган күңелләрне, йөзегездән төшкән яктыгыз. Тик сеңелләр, чибәр кыз-кардәшләр, бик күп әле илдә яралар. Яраланып алган зур калалар, аналары үлгән балалар. Авыр сулап яткан таш йортларга хәят бирсен җитез кулыгыз. Терелтегез үлгән шәһәрләрне, үксезләргә ана булыгыз. Батыр каны сеңгән басуларга